Айрат Физрахманов, Милли чәчәкләр студиясе оештыручыларының берсе. Бу проект шундый кызыксыну ятыр дип уйламаган идек. Һәм ачылыш көндә берничә дистә кеше бездә булган. Димәк, минем уйлавымча, җәмәгатьчелегебез мондый проектларга сусаган. Беренчедән дигәндә, бу проектның идеясы эшмәкәрлек идеяларыннан башка ул социаль ниндидер мәгънәгә дә ия. Ике телдә дә сервис күрсәтү идеясе монда бар. Чәчәкләр турында сүз алып барсак, чәчәкләр ул әлбәттә шундый инде глобаль күренешендә барлык халыкларга, барлык дәүләтләргә хас әйбер. Әмма глобаль күренеш буларак, аны чәчәкләр культурасында ниндидер милли үзенчәлекләр аз дип әйтеп була. Һәм әгәр дә татар мәдәниятен үстерергә телибез икән, мондый глобаль күренешләрдә, глобальләшү шартларында чәчәкләр булсынмы, ниндидер башка әйберләр, товарлар булсынмы, анда ниндидер милли үзенчәлекләр булырга тиеш дип уйлыйбыз. Менә шундый туган телдә алып барылган сәүдә безнеңчә ул кешеләрне үзенә җәлеп итә.